Әкияттә хакыйкать. Мәсәл тыңлайбыз. Мәҗит Гафури январларга килгән үләт. Хайвандар араһына үләт керде. Бер Ходай уларга бәла бирде. Тиз көндә ошо үләт күп таралып, хисапсыз күп хайвандарды үлтерде. Был үләттән хайвандардың коты осты. Торалар тәүбә кылып бик куркышып, яланда, йортта, кырда, урман тауда бер хайван кала алманы бынан бысып. Уталлыкты ташланылар бөтә хайван, хорайдар тыныслыкты бер Худайдан. Кан түгеп, зулым кылып торгандары түкмәнеләр ошо көндә бер тамсы кан. Калдырмайса урада тотты бүреләр, харыктарга теймәенсә тик йөридәр. Төлкеләр тавыктарды бердә боумай, Худайга тәүбә кылайык инде диләр. Арыслан таратты шундай хәбәр. Килһендәр бунда тине бөтә январ. Январдар арыслан янына йыелгас, һүз башлап әйтте. Һезгә бер аз һүз бар. Бына нисек яман эштән оя алманык, һич вакытта нәфсебезне тыя алманык, гөнаһыбыз шомлыгынан үләт килеп, кырылды арабыздан бик күп халык. Бурыслы берәй сара табырга без, бер хөкем сыгарамын, баш тартмагыз. Кемдә кемдең гөнаһтары артык булһа, шул кеше корбан булһын. Нәйтегез. Үткән заманда ла бындай эштәр булган, кылгандар шул вакытта береһен корбан. Бездә лә гөнаһы күп булган кеше халык өчен ошо юлда агызһын кан. Ебәрде безгә Ходай зур казаһын, бер кеше корбан кылһын газиз башын. Һәр кеше үз кылган гөнаһтарын һөйләп бирһен ошо ердә, алдамаһын. Әйтәм инде мин һезгә тугры һүзем. Гөнаһлы бәндәләрнең береһе үзем. Үз гомеремдә күп хайвандың канын эстем. Уф Аллаһ, инде миңа бирһен түзем. Укыманым гомер буе һис бер намаз. Урада тотканым юк, мин бер явыз. Иң яваш харыктылы ашап йөргәс, башка һүзгә нисек барһын инде авыз. Унан һуң һүз һөйләргә төлке торды. Арысланга ярамһынып һүзен бирде. Эй хәзрәт, гөнаһыгыз гөнаһ түгел, сезнең был гөнаһты кемдер зур дей. Гөнаһ түгел бындай эштәр бары һөнәр, һез ашаган хайвандарның бары юләр. Гөнаһ тыеп астыру мөмкин түгел, улай торһаң һәрберебез астан үләр. Һез ашаган куйдарга ла зур дәрәҗә, физа булһын һезнең өчен бөтә нәмә. Әдәмде ашау гөнаһтыр дигән һүздән был ни һүз диеп һәркем көлер. Һәрбер йырткыс берәм-берәм һөйләп сыкты үзенең башыннан үткән усаллыкты. Буларның өчен һич кем яман тимәй, бәлки берәй яхшылыкка. Буларның өчен һич кем яман тимәй, бәлки берәй яхшылыкка юрап куйды. Булардан һуң урынынан торып үгез, күзенән яшен түгеп башланы һүз. Һич берәүгә мин хыянат кылмайным. Аздырды шайтан явыз мине лә бер. Тап 5 ел тулды минең шул эшемә. Кайгырам әле шул эш төшә исемә. Аслык йылды, ашарга беткәндән һуң бурыс сорап инәлдем мин һәр кешегә. Бурыска һич бер бесән таба алманым. Шуннан һуң сабыр кылып тора алманым. Бер кешенең бесәненән рөхсәт нейһез, бер ус кына бесәнен мин урланым. Кыскырдылар шул сәгатьтә үк аяу бүре. Я Ходай, был ниндәй гөнаһ эшләп йөрөй? Тик торганда рөхсәтһез бесән урлап, бысратты бит явыз үгез бөтәбезне.
Бесән урлап йөрі икән Ходай хуккан, гынахы шомлыгынан безне кырган. Башкалар да гыйбрәт алһын был үгездән, салайык без, был явызды итеп корбан. Кабул итте һәр бере ошо һүзне, салдылар корбан итеп был үгезне. Гынахынан яне тәне пакланһын тиеп, үгезне янган утка һалдылар. Бесән түгел, кешеләрде ашагандар, усалдар ошо эштән һау калдылар. Үкереп, утта янып ята үгез, буга кушып язам бер-ике һүз. Караһак гыйбрәт менән тирә-якка кайһы ердә көсле менән көссез тигез. Юк, егеттәр, был дөньяла көссезгә хан. Булмаган, булмас был эш һис бер заман. Һүзне күп удайтырга юктыр хәҗәт. Күп эш бар, үгез хәленнән дә яман. Әкияттә хакыйкать.